10 ел элек Берләшкән Милләтләр оешмасы карары белән 21 март Халыкара урманнар көне дип игълан ителгән иде. Татарстан радиосының чираттагы турдан-тур эфиры урманнарны саклау һәм урман мәйданнарын арттыру проблемаларына багышланды. Казан дәүләт авыл хуҗалыгы университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты профессоры Харис Мусин яшь белгечләр әзерләүнең үзенчәлекләре Татарстанда урманнарны үстерүдәге алдынгы тәҗрибә, киләчәк перспективалар турында сөйләде. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Хәерле иртә, Харис Гайнетдинович. Сөйләшүне Татарстанда урманнарның хәзерге торышын бәяләүдән башлыйк әле. Бүген Татарстан җирлегендә 1,271,000 гектар мәйданда урманнарыбыз бар. Булар инде 17% ярым бүтән җиребезгә карата халыклар комфорт, рәхәт яшәсен өчен менә бу күрсәткеч булырга тиеш 25%. Гомумән бүген Татарстан урманнарының хәләте канәгатьләнерлек дип кабул итәм мин. Хәзерге климат шартларына бәйләп республикада кайсы төр агачларны утырту, үстерүгә өстенлек бирелә? Шундай күрсәткеч бар Россиядә, углеродный след диләр рус телендә. Бу инде углеродны үзенә агачларның алып, кислород бүлеп чыгару мөмкинлеге. Менә шушы агачлар арасында төрле агач үзенчә менә углеродны кабул итә һәм эшкәртә һәм кислород бүлеп чыга. Иң биеклек безнең усакларыбызда, топылларыбызда. Алар артыннан бара имәнебез, аннары соң жүкәбез һәм менә шулай итеп әкрен-әкрен баралар. Иң ахыргы урынны биләп тора безнең шыршыбыз. Аннан әз генә бер баскычка югары наратыбыз. Гомумән яфракларын куя торган агачлар углеродны күбрәк үзләренә кабул итәләр. Күбрәк иттереп шуны эшкәртеп кислород барлыкка китерәләр. Гомумән безнең төп агачыбыз коренная порода дибез рус телендә Татарстан өчен урман дала зонасының урман булдыра торган агачлары ул инде безнең имәнлекләребез. Имәннәр үстерү буенча безнең күпмедер дәрәҗәдә урманчыларыбызда бүген тәҗрибә дә бар. Үзебезнең бердән-бер ген резерват инде ул менә шу Идел буе зонасында Кайбыш имәнлек ген резерваты да бар. Аның бер дигән асыл җегете Хафазов Илгиз Хафазович тагын исән сау, урманны билеп кенә түгел, аны туеп эшли торган урманчыбыз да бар. Шуңа күрә без уйлыйбыз инде безнең территориябездә шаулап, гөрләп киләчәктә имәнлекләребез булыр дип. Саба урман хуҗалыгының алдынгы тәҗрибәсенә таянып, Аграр университетының тәҗрибә участогында нәрсәләр эшлисез? Саба урман хуҗалыгында бер сүз әйтергә кирәк. Нәрсә? Ул безнең тайганың көньяк шиге. Тайганың беренче билгесаның урманда шыршы нарат үсүе. Габдулла Тукайда шулай дип язган үзенең шигырында шыршы нарат төпләрендә ятканым бар, күккә карап дип язган бит. Без бүген көндә үзебезнең студентларыбыз белән, шәкертләребез белән бик күп кенә фән тармакларын буенча өйрәнүләр алып барабыз. Бу өйрәнүләрдә үзебез белән генә түгел, үзебезнең аспирантларыбыз, шәкертләребез, студентларыбыз катнаштырабыз. Алар моннан күбәерне үзләренә алалар, фикер туплыйлар. Әгәр дә инде фикерле студент, фикерле аспирант икән, аның белән сөйләшүе дә, эшләүе дә рәхәт. Һәр вакытта укучылар инде алар укытучыны уздырырга тиешләр. Аларның уңышлары, безнең уңышлар, без аңа куанып, шатланып яшибез. Бүгенге көндә менә бу табигатыбызның кискен үзгәреше хисабына бүген көндә инде менә утырту өчен, урманда булдыру өчен агачларны дөрес иттереп сайлап, шуларны урманга утыртып, шуларын тәрбияләп үстерү менә төп бурычыбыз шул безнең. Урман сакчылары булган кышларга оя ясау тәҗрибәсен яңартуда нәрсәләр эшләргә кирәк? Бу традициялар яңарып баралар әкрен-әкрен.
Ул ниндер сүлпәнлек булды. Сүлпәнлек булды. Соңгы вакытны менә бу сыерчык ояларына, аларга җим савытлары куюга, кыш көнендә ашатуга, кошларны тәрбияләүгә соңгы вакытны бик зур омтылыш бар халык инде. Менә бу мине куандырган нәрсә яшьләр, мәктәп балалары, күп кенә менә балалар бакчаларында моңа бик зур игътибар итәләр. Безнең шәхсән үзебезнең факультетның 2 детсаты бар. Шефлык дип әйтик миндә. Берсе Синданың 68-нче детсат Дербышкада, ул без белән янәшә генә. Синданың урман, икенчесе менә күршебез, ут күршебез инде. Бер детсат бар, ул 80-нче номер белән бара. Онысында без табигать тирәян мөхитне өйрәнәбез, экологияны. Алар шундый зур иттереп менә, шундый теге билгеле иттереп сыерчыклар каршы алалар һәр елны. Бу көнне без дә киләбез аларга кунакка. Алар әйтергә кирәк, безгә бик еш киләләр кунакка. Без сирәгрәк дәрәҗәдә әле. Алар менә сыерчык бәйрәмнәрен алар каршылауны бик зур иттереп оештыралар. Әтияниләр бик актив катнашалар. Актив кына түгел, алар теләп катнашалар. Шуңа күрә кошларның табигатьне саклауда, урманнарыбызның сәламәт булуындагы сәламәтлегендә әһәмияте бик зур. Харис Гайнетдинович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Казан дәүләт авыл хуҗалыгы университеты профессоры, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Харис Мусин белән әңгәмә карадыгыз.